Это наш Островский демен. Без татарлар шундый кешәксләр белән горурлана алабыз, алар турында балаларыбызга сөйли алабыз. Рәйсә һәм Гакил Шакуровлар Гакил аганың дуслары. Рәйсә авторның 40лап шигырен яттан белә. Гакил адашы сүзләренә 16 җыр язган. Ульян өлкәсендә Гакил Сәгыйров елы дип игълан ителгән 2018 ел нәтиҗәләре Шакуровлар өчен куанычлы. Алар Габделҗаббар Кандалый премиясына лаек булган. Яшәгәндә менә башына килми микән, менә шундый сорау беркемнең дә. Нинди кеше булып сакланырбыз исәннәрнең тирән хатırында. Нурлат районына килгән махсус делегация чарада катнашучыларга район башлыгы Алмаз Әхмәтшин сәламен җиткерде. Бүләкләр авыл җирлегенә тапшырылса, туганнарына шагыйрьнең кендек куаны тамган, Биккыл җирендә үстерелгән ашлыктан пешерелгән икмәк. Гакил Сагировның батырлык булуы, бийик шәхес булуы безгә бик тә шуннан да безгә ниндидер гайрәт биреп, безгә ниндидер эшләргә имтилешләр бирә. Татар халкында менә шундый бийик шәхес булганыбызга безгә бик горур. Әлеге чарада Гакил Сәгыйров җырлары байтак яңгырады. Төрле буын вәкилләре аның шигырьләрен укыды. Шагыйрьнең якын дусты, якташыбыз, Дуслык иҗтимагый оешмасы киңәшчесе Идеал Галәветдинов барсы өстенә дә мәҗлес барышында язган шигырен дә залдагыларга җиткерде. Бакыйлыкка киттең дөньядан, җирдә синең матур исемең калды. Зурлый сине халкың, сиңадан. Чарада Самара өлкәсе мөфтие Талип хәзрәт Яруллинның катнашуы аның дәрәҗәсен тагында күтәрде. Мәрхүмне искә алу мәҗлесе, каберне яд кылу, мәдәният үзәгендәге кичә барысына да доганы ул бирде. 10 ел Гакил абый вафат булуына китеп барган һәм дә инде безгә үлнәк булып, аның тормышы үлнәк булып калган. Ихлас сүзләр, эчкерсез теләкләр. Булар Гакил Сәгыйров музееның һичшиксез булачагына ышанычны арттырды. Чөнки шагыйрь яшәгән йортның бүгенге язмышы борчулы, түбәсе кыйшайган, музей экспонатлары булырлык әйберләр таралып ята. Мин борчылам да, менә мин уйлап торам, ул музей менә җүрәй халкына гына кирәк түгел. Ул туачак буын безгә бәлки рәхмәт әйтер. Менә монда музей ачсак, ул килеп карар, менә бер 50-80 елдан, 100 елдан әйтер безгә рәхмәт. Менә сез ачкансыз икән монда музей, аның хатырын, аның калдыргансыз, аның истәлеген калдыргансыз. Самарадагы халыклар дуслыгы паркында ачылган татар ишек алдында Гакил Сәгыйров музей йорты ачу вариантын караучылар да бар. Әлбәттә, Самарада яхшырак булыр, шундый матур булыр, и аның үзенең изюминкасы булыр. В любом случае, без не можем допустить, чтобы ул үскән әниләр, әтиләр торган йорт, гомер буе торган, чтобы развалился и пропал. Без аны должны восстановить. Ул йортка заселить в общественной организации, мемориальную табличку повесить, обелиск поставить и трассада, указатель, что вот 200 метров там, или 500 метров отсюда, значит, дом, где жил знаменитый такой-такой. Гакил Сәгыйровның рухы үз шигырендәгечә җырлар булып калып, мирасы киләчәк буыннарга тапшырылырга тиеш. Монысы уртак фикер.